Район башлығы Разиф Каримов жетекшілігіндегі делегация 6-шы мектеп ашханасы ішкенлігі білен таныша. Мектеплерді балалар тоқлануын ұйыштыру. Оның сифаты өте мұхим Татарстан Республикасы фен һәм мәғариф министры контролінде тұрушы мәселелерінің бірісі. Рацион түрлі яқлап ойланылған, өсіп келуші организм үшін керекілі барлық витаминарға бой һәм тоқлықлы да тәмлі де болырға тиіш. Өзіміздің шәһәр мектеплерінде шалының комплексный ашату предприятиесі школьный питание белән шли башлаган идек. Ол инде башта кирип киткәне бик авырлык белән керсә дә, бөтен эшебез, бөтен ниятебез балаларны әйбәт тәмле, качественный азык белән, ризык белән ашатудан торды. Анда инде без укытучылар коллективлары барып, родительский комитеттан агзалар барып, шул вакытта укытучыларны алып барып, ул предприятиенең эшчәнлеге белән таныштырганнан соң, андагы нинди югары дәрәҗәдә мәктәпне ашата балаларны шату куелганын күргәннән соң без инде шушыңа ризалашып эшли башладык. Балалар тоқлануын яңаша ыйыштыру күп кенә бәхәсләргә ата-аналар арасында ризасызлыкка китергән иде. Хәзер бу аңлашылмаучанлыкка нокта куелган. Шәһәр һәм район буенча укучыларның 97% кайнар аш белән тәэмин ителгән. Район башлыгы, шәһәр прокуроры, мәгариф идарәсе башлыгы укучыларга тәкъдим ителүче ризыкларны үзләре дә авыз итеп карадылар. Ике атналык менюдан башлана. Продукциянең көн саен качество лабораторияләрдән эшләнә чыгу, аның гарантиялы әйбәт булуы, тәмле булуы белән, дегустаторлар эшләүләре белән шундый дәрәҗәгә килүе белән без бүген көндә шат, киләчәктә матур итеп эшләргә. Балалар туклануының сифаты башка мәктәпләрдә дә тикшерелеп торачак.